Коронавирус юктыручылар саны кисәк арту сәбәпле медицина оешмаларында да эш артты. Дәвахана коридорларындагы озын чиратлар бүгенге көннең гадәти күренешенә әверелде. Үзәк хастахана баш табибы Айдар Фатихов белдерүенчә, ел башыннан район буенча 300 кешегә ковид диагнозы куелган. Йогышлы авырулар бүлегендә 26 кеше дәвалана, шуның икесе реанимациядә ята. Кызганычка каршы алар берсе дә вакцина ясатмаган, шунлыктан вируска да тиз бирешкәннәр. На амбулаторном лечении находится всего с ОРВИ и все случаи простудных заболеваний порядка 1700 человек. То есть поэтому возникают сложности, естественно, с приемом в поликлинике. Есть очередность, и мы надеемся на определенное понимание населения в том, что действительно очень много болеет людей. Бу атнадан Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы шул исәптән дәваханасы да яңа кагыйдәләр буенча эшли башлады. Буйрык негезендә хастаханәгә килмичә генә дистанцион рәвештә больничный кагазларын ачырга мөмкин. Человек, который заболел, у него субфебрильная температура, то есть меньше 38, он делает звонок 122, где формируется определенный документ электронный. Этот документ отправляется в электронном виде в поликлинику. И далее, после того, как он зарегистрирован, этот документ электронный, наш сотрудник осуществляет звонок данному пациенту и после определенного вопроса выписывает больничный лист на 7 дней. Авыруларны кабул итү ялкыннарсыз соңгы пациентны кабул иткәнчегә кадәр оештырылган шул ук вакытта белгечләрнең 3тән 1 өлеше авыру сәбәпле эштә түгел. Үзәк хастаханәдә нибары 9 табиб хезмәт куя. Алар көненә 150дән артык температурасы күтәрелгән кешеләрне кабул итә. Шул температура, шул коронавируска охшаган симптомнар белән киләләр больнойлар. Аларны без шул отдельный прием ясадык инде поликлиниканың икенче этажы өчен, икенче этажы шулар өчен генә билгеләнгән. Эпидемиологик вазгыятның әле чиге күренми, ул тагын 2-3 атнага сузылырга мөмкин. Авыруга каршы вакцина ясату турында да онытмаска кирәк ди табиблар. Беренче прививканы Зәй районында 30 меңнән артык кеше ясаткан инде. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.